Ул вакыт көн уртасы иде. Аннан соң кешеләр: "Синең белән тагын бер эшебез калды. Аны да Тәңреңнән телә ки, хәзер кич булсын, ай калыксын, йолдызлар күренсен", дип әйттеләр. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлям дуга кылды. Кояш байыды, кич булды, ай калыкты, йолдызлар күренде. Аннан соң кәфирләр яна: "Я Мөхәммәд, әйт, бу ай икегә ярылсын. Яртысы күк йөзендә калсын, икенче яртысы синең итәгеңә төшсен", дип әйттеләр. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлям айга ишарәт кылды. Алар сораганча ай икегә ярылып, яртысы күктә калды, яртысы Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлямнең итәгенә төште. Кәфирләр яңадан: "Я Мөхәммәд, баягыча булсын", дип әйттеләр. Ишарәт кылды. Ай элекке хәленә кайтып бөтен булды. Аннан соң кәфирләр: "Я Мөхәммәд, Тәңреңә әйт, кичә китсен, баягы көндез булсын", дип әйттеләр. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлям дуга кылды. Баягыча көндез булды һәм кояш чыкты. Аннан: "Я Мөхәммәд, синең белән тагын бер эшебез калды. Әгәр ул мөгъҗизаны күрсәтсәң, әлбәттә иман китербез", дип әйттеләр. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлям: "Ни телисез?" дип сорады. Алар: "Тәңреңнән сора, безнең өлкән аталарыбызны тергезсен, килсеннәр, синең пәйгамбәрлегеңә иман китерсеннәр, таныклык бирсеннәр", дип әйттеләр. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлям кул күтәреп дуга кылырга торганда, Җәбраил алейхиссәлам килде һәм аят китерде. Моннан соң Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлям бу аятны укыды. Кәфирләр моны ишеткәч, бөтенесе дә китеп барды. Ул мәҗлестә һич иман китерүче булмады. Яна элекке явызлыкларында калдылар. Хабиб Мәлик углы бер падишах иде. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлямгә килеп, мөгъҗиза теләде һәм: "Син хак пәйгамбәр булсаң, мөгъҗиза күрсәт. Бүген ай беткәндер. 14нче көне кебек булып күк уртасына чыксын. Аннан соң бармагың белән ишарәт кыл. Ай икегә ярылсын. Яртысы итәгеңнән кирип куйныңнан чыксын. Я яртысы куйныңнан кирип итәгеңнән чыксын." Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлям ул сораганча эшләде. Аннан соң ул Малик углы Хабиб бармак күтәреп иман китерде. Мөселман булды. Аның якыннары 100 кеше иде. Барчасы мөселман булдылар. Әбу Җәһил ләгин ничә мәртәбә Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлямнең мөгъҗизасын күреп, иман китермәде. Шул рәвешле бер көн Әбу Җәһил үзенең юлдашлары белән киңәшеп, Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлям янына килделәр һәм: "Я Мөхәммәд, син күрсәткән мөгъҗизаларга инанмыйбыз. Тылсым сихер дип уйлыйбыз. Әгәр хак пәйгамбәр булсаң, дуга кыл. Бүген айның тулган кичәседер. Ай икегә ярылсын. Без күреп торыйк. Чөнки ишеткәнебез бар, сихер күккә җитми имеш", дип әйтәләр. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлям бу мөгъҗизаны күргәч, иман китерәчәксезме, дип сорады. "Китерербез", диделәр. "Әгәр без әйткәнчә күрсәтсәң, әлбәттә иман китеребез. Һич шөбһәсез калмас", диделәр. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлям аларга вәгъдә кылды. Кич җиткәч, Әбу Җәһил вә барча Мәккә халкы сахрага чыктылар. Ул вакытта ай югары чыккан иде. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлям: "Я ай, икегә ярылып, Хира тауына иң", дип бармагы белән ишарәт кылды.
Шул сәгать ай икегә ярылып, Хира тауының тарафына инде. Әбу Җәһел моны күреп көнчелек кылды. Барча халык иман китермәгәйләр иде дип курыкты. Һәм ул: "Я Мөхәммәд, ай янә бөтен булып элекке урынына кайтсын" дип әйтте. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлам ишарат кылды. Ай бөтен булып урынына кайтты. Әбу Җәһелнең юлдашлары моны күреп иман китерделәр. Әбу Җәһел куркып ишәк кебек кычкырды. "Я Мөхәммәд, бу көнгә хәтле җир йөзендә сихер кылдың. Инде тылсымың күккә җитте. Без ата-бабабыздан калган динне ташламабыз" дип кайтты. Әмма бу мөгъҗизаны күреп күп кешеләр иман китерделәр. Иртәгесен Әбу Җәһел бу хәлне бүтән җирдә күргән кешеләр бармы икән дип 4 тарафка 3 көнлек юлга кешеләр җибәрде. Алар кайтасы көнне ашамый-ичмей, йокламыйча көтеп торды. Алар кайтып, ай икегә ярылып, җиргә төшкәнен күрдек дип гуахлык бирделәр.